Агымдагы елда Ермаковлар гаиләсе 4 бүлмәле фатирларына соңгы взносларын түләде. Аларга бу торакны алу бәхете 2011 елда насыйп булды. Лидия белән Валерий Ермаковлар 35 ел бергә гомер итәләр. Башта алар әти-әниләр белән яши, гаиләдә 3нче бала тугач, фатирлы булу мәсьәләсе кабыргасы белән килеп баса. 1991 елда Ермаковлар социаль ипотека программасына кереп, дәүләт торак фондының зәй вәкиллегенә торак алуга документлар тапшыра. Биредә аларга документлар рәсмиләштерүгә булышалар, күп балалы гаиләләр өчен булган ташламалар белән таныштыралар. Фатирлы булганчы Ермаковлар гаиләсендә тагын 3 бала туа. 4 бүлмәле мондай квартира күргәнем юк иде. Шуннан инде бала кече кызым 10 класска барырга итеп мәктәпкә. Башта калам диде авылдан, мама мен авылда калмыйм, сезнең белән китәм дип, монда килеп гимназиядә укып чыкты. Бүтәннәре инде Чаллы шәһәрендә иде, малаем авылдан килеп, беренче тапкыр сахарный заводына эшкә кердек. Сезонны янда эшләдек. Шуннан киттек. Ермаковлар хәзер икесе лаеклы ялда. Быел алар соңгы взносларын түләп, фатирларын хосусилаштырганнар. Алар уллары Вячеслав белән яши. Кызлары Валентина 3 айлык улы Богдан белән кунакка кайткан иде. Әнием минем бик әйбәт кеше, гел тәмле әйберләрен пешерә. Әтием тоже бик әйбәт. Гел булыша. Безне алар әйбәт тәрбияләделәр. Эшләргә әйбәт булып үсәргә, кешеләргә әйбәт кенә отношение булырга өйрәттеләр. Ермаковлар торак һәм шәһәр тирәлеге милли проектының бер өлеше булган социаль ипотека программасы яшь гаиләләрнең торак мәсьәләсен хәл итүгә зур ярдәм дип саный. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.